Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлбәттә, безнең өчен бит инде шулай бит Рамазан аеның Аллаһ Тәгалә каршында кабул ителүе бик мөһим. Чынлыкта да, менә без һәрбер гыйбадәтебезнең шулай бит беләбез әҗер савабын. Анда менә шуның хәтле намаз укысаң, шуның хәтле язылган, мәсәлән, моны изгелек эшләсәң, шуның хәтле әҗер савап аласың дип. Әмма Рамазан аенда тоткан уразаларыбызның әҗер савабын Аллаһы Тәгалә әйтә, Мин аны үзем бирермен, ди. Ягъни менә Аллаһы Тәгалә каршында кыямәт көнендә аның каршына баскач, менә бу бәндә ураза тотты диеп, аның әҗер-савабын, сансыз бихисапсыз әҗер-савабын без, әлбәттә, Аллаһы Тәгалә каршында алабыз. Һәм инде безнең Рамазан аебызның кабул булуы ул, әлбәттә, иң беренче чиратта безнең күңелебездә, җаныбызда, шул бит рухыбызда тынычлык булыр, иншалла. Әлбәттә, без Рамазан аен үзебез дә ген Теге бушка заяга уздырмыйча тырышканбыздыр, шулай бит гыйбадәтләребезне укыйбыз, анда Коръәннәребезне укысак, шушы төнендә, көнендә гыйбадәттә булырга тырышсак, иншалла, уразаларыбызны Аллаһ ризалыгы өчен дип тотсак, әлбәттә, теге анда, мәсәлән, ябыгыр өчен дип түгел, шулай бит. Анда, мәсәлән, я дә инде башка бер сәбәпле, менә ашказанын чистартам, шулай итәм диеп түгел, ә Аллаһ ризалыгы өчен дип без уразаларыбызны тотсак, иншалла, Аллаһ Тәгалә каршында чынлыкта дагын үзебез өчен дә файдалы булганын, иншалла, күрербез.